Мәғруф Гаязов, фронтовик язучы, ризыкларның патшасы. Их, ашарга иде бер туйганчы, диеп карый идек икмәккә. Сугыш елларында ашау түгел, риза булыр идек иснәптә. Кисеп тәмләп ашаганны күрә идек бары төшләрдә. Селәгәйләр агып уянганнар, онытылмый, төшә исләргә. Авыр заманалар ерак калды, ияш буын, тыңла якташым. Кургаш катыш ул давыллы еллар, бер кайчанда кире кайтмасын. Өстәлләрдә ризык тулы булсын, икмәк торсын һаман уртада. Ипи кадерен белгән кеше генә бәхетенә якты юл таба. Сулау өчен һава ничек кирәк, ашау шулай кирәк әдәмгә. Икмәк алып җирдән күтәрелә, космонавта чиксез галәмгә. Аңтыңны әйт икмәк каршысында, башыңны и, булсын хөрмәтен. Күрсәтәсең димәк, нык аңлыйсың игенченең авыр хезмәтен. Балчыгында әрәм-шәрәм итмә, алдым диеп түләп акчасын. Икмәк кешелекнең терәге ул, барлык ризыкларның патшасы.